Сәлеметсіз, мұхтарым тамашайшыларыбыз. Татарстан Яуағасыр каналында татарлар топшыруы өз ішін башылап жібере. Отна деуымында сізнің білен мен Роза Диатулина болырмын. Бүгін біздің программыда. Милли шура утырышы зум форматында. Татар тарихы бойынша популяр шығышлар бар. Олар неше кеттіріп, вақыт-вақыт бәлкі қобатларға керектір, е бәлкі дискларға салып, оларын таратырға керек. Муса Жәлелінің туына 115 ел. Бәрсе ол бел алышмағандыр бәлкі, әмәләкен өзінің шиғырлары, өзінің құлқы білен, қам патамны ярату білен ол шуға юқ күрешші. Муса Жәлел өз қолы білен язған тарихи документлар тәғдім етілді. Муса Жәлелінің сыңғы сәлемі болып, туған яқларына әйленіп қатқан мұабид дәфтерлері оны мәңгілестірді. 15 февраль Әфғанстанда халек болған соғысшыларыны іске алу күні. Началы сұрадылар, кім Афганистанға бара? Лестрой шықты. Татар дөньясында бехисап яңалыклар, көп шаралар үткәрелі. Әлбәттә, аларны ихтибарсыз қалдыра алмадық. Һәм сезнең ихтибарыгызга Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсен тәкъдим итәбез. Төмән өлкәсенең Тубыл районында мәдәният көннәре узды. Шара Земфира Шарипованың Себер хазинасы дигән китапны тәкъдим итү чарасы белән ачылган. Тиздән Себер татарлары мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре турында тагын бер җыентық дөнья күрәчәк. 2 ел дәвамында Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты белгечләре 23 авылда үткән экспедиция нәтиҗәләрен тәкъдим итәчәк. Хузур нәшрият йорты Коръан мәгънәләре тәрҗемәләренең 2 яңа мобиль кушымтасын булдырды. Алар смартфоннар өчен iOS һәм Android базасында эшләнгән. Моңа кадәр аны китап аудиоверсиясе булдырылган иде. Татар малайы Татар кышчыгы 2021 бәйгесенә әзерлек башланды. Ижауның 107-нче балалар бакчасында татар халык ашы кыстыбый пешерү буенча остахана узды. Үткән елны чара кафеда узган булса, быел чикләүләр аркасында балалар бакчасында уздырырга булганнар. Татар теленең аңлатмалы сүзлегенең беренче һәм икенче томнары дөнья күрде. Хезмәтне Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография хезмәткәрләре төзеге. Түбән Новгородта татар хатын-кызлары очрашты. Ак Калфак оешмасының җирле бүлек активистлары быел узачак чаралар турында сөйләште. Узган ел коронавируска бәйле чикләүләр аркасында күп җыеннар үтми калган, быел ЖСУ фестивален үткәрергә сөйләштеләр. Пенза өлкәсенең иң өлкән мөфтие Гадилшә Юнкин вафат. Аңа 84 яш булган. Гадилшә хәзрәт Чирек гасыр Пенза өлкәсенең мөфтие булып торды. Ул мәхәлләләрдә татар телен өйрәнү курслары ачуы белән дә мәгълүм. Муса Жәлел турында блокбастер төшерергә җыеналар. Бу эшкә Мәскәүдәге Cinema Production продюсерлык ширкәте алынган. Сценарий авторы Берлиндә яшәгән Жәлел тормышын өйрәнгән Нәсүр Юрушбаев. Фильмның бюджеты 400 миллион сум булыр дип көтелә. Дамир Жафаров хоккей буенча Россия җыелма командасының капитаны булды. Швециядә узган Европа турнирында алар беренче урынны яулады. Әйтергә кирәк, җыелма командада татар спортчысының капитан итеп билгеләнүе тарихта әле тәүге тап. Атна башында Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев катнашында Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шурасының чираттагы утырышы узды. Ул Zoom форматында алып барылды. Утырышта Милли шураның 3 төркемнәре хисап тотты. Тулырак Лесена Садретдинова видео язмасында. Милли шураның ачык киңәйтелгән утырышын башлап җибәрәбез һәм инде әйтәсем килә, безнең 75 әгъза бар. Безнең монда 61 кеше катнаша. Шуңа күрә кворумбыз бар. Ләкин инде без әле Милли шура әгъзаларыннан башка үзебезнең җитәкчеләрне активны чакырдык. Һәм инде безнең монда 268 татар иҗтимагый оешма җитәкчеләре дә катнаша. 15 февраль бөек шагыйребез Муса Җәлелнең 115 еллыгы һәм ул бөтен дөньяда зур чаралар белән билгеләп үтелә дип дәвам итте Васил Шайхразиев. Бу бик мөһим. Менә инде 3-нче тапкыр Җәлел укулары уза. Былтыр 7 мең булса, быел 40 меңнән артык кеше катнашты. Шуның 73-е финалга узган. 18 февраль көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә гала-концерт узачак. Утырышта җиткерелгән башка вакыйгаларга тукталып тормыйбыз. Ә менә эшче төркемнәрнең хисапларын барлап алу мөһим. Елны гыйнвар-февраль айларында илнең федераль округларында бөтен дөнья татар конгрессының җыеннарын үткәрү гамәлгә керде. Марс Тукаев федераль округларда бөтен дөнья татар конгрессының җыеннарын үткәрү хакында сөйләде. Ул сәфәрләрдә шул төбәктәге татар авыллары белән танышуда каралган. Параллель мобиль төркемнәр дә төзергә кирәк. Менә 1-2 язучыдан, 1
читтеге, бигерек те Башкортостанда яшаган авторларнын аны менен кисе китабы чыгаруу сериясы башланды. Мына килесин үч авторнун Башкортостанда яшаган авторнун эсерлерин чыгарга жыйынабыз. Түбөктө яшаган жазуучуларны мисалы чыгарасың экен, ул вакытта андагы халыктын да этибарын карагарта. Чыгышлар шулай сурау тәкъдимнәр белән үрлеп барды. Нәрдом Мирабейтип китте, татар галимнәре белән безнең Татарстан ягасы телевидениесендә 40-ка якын тапшыру эфирга чыкты һәм бу дәвамлы булачак. Тоймуктасы бу очракта безгә ярдәм килә һәм аның точка опора дигән рус телендәге варианты да барлыкка килде. Минем бер тәкъдим бар иде, монда Мишат Абидов үзе юк. Мен бу ике яңа тапшыру, Сердне плюс, точка поры. Минем шәзрәк бара хаотик рәвеште. Шуңа күрә минем менә тәкъдим бар, бер монда бәлки җыелып әзрәк фикер алышырга. Тәкъдим ителгән фикерләрне Дамир әфәнде мин җиткермен, конкрет редакторларына, Сердне плюсга. Ни өчен бер генә кешеләр дигәндә, бер дикпадар генә үземнең генә фикеремне өстәп әйтәсем килә. Әгәр дә ул кешенең фикере бар икән, әйтәсе фикере үтемле икән, ул кешеләрне минемчә кабатлаудан теге тамашачыларга хилафлык килми торгандыр. Рәхмәт иттегез. Монда яңгыраган һәрбер фикерләр дә, тәкъдимнәр дә инде моңа кадәр дә эшләнде, эшләнәчәк тә. Бөтендә Татар конгрессының узган елны кабул ителгән планында да ул каралды. Ул Бөтендә Татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан үзлексез рәвештә, системалы рәвештә гамәлгә ашырыла. Безгә бирелгән вакыт эчендә күп кенә эшче төркемнәрнең чыгышларын җиткереп булмый, аларны сез конгресс сайтында таба аласыз. Бер сәгатькә генә дип исәпләнгән утырыш бик озак дәвам итте. Билгеле, монда сораулар да, җаваплар да бик күп, сөйләүчеләр дә, тыңлаучылар да. Иң мөһиме аның нәтиҗәсе. Ә инде киләсе утырыш 31 март, 1-2 апрель көннәрендә авыл эшмәкәрләре җыены кысаларында узачак. Ләйсән Әсәдретдинова, Татарлар, Казан. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Муса Җәлил исемен телгә алуга ихтиярсыздан аның җырларым шигыре искә төшә. Каһарман шагыйрьнең бөтен хис-кичерешләрен күңелен ачып сала әлегә әсәр. Ә бүген бу шигырь төрле ил төбәкләрдә яңгыраячак. Моңа шик юк. Чөнки һәр ел саен 15 февраль Муса Җәлил туган көнендә бик күп чаралар, шигырь бәйрәмнәре, искә алу кичәләре оештырыла. Ә быел Муса Җәлилнең тууына 115 ел. Республикабызда каһарман шагыйрьгә багышлап оештырылган кайбер чараларны безнең хәбәрчеләребез дә күзәтте. Сүз Гөлия Садыйковага. 15 февраль Казан шәһәре 1 май мәйданы Муса Җәлил һәйкәле. Бүген ул иртәннән үк чәчәкләргә күмелде. Инде республикабызның башка районнарында да каһарман шагыйрыбызны зурлап искә алдылар. Мисал өчен Минзәлә районында герой шагыйр 1941 елда бу калада 2 ай дәвамында хәрби сәяси курсларда белем ала. Вакытлыча Минзәләгә эвакуацияләнгән Мәскәү хәрби сәяси училищесында укый. Ул хәзерге Минзәлә педагогия көллияте бинасында урнаша. Минзәләдә Муса Җәлил исемен мәңгеләштерү уңышлы оештырылган. Менә шушы көллият бинасына 1985 елда Муса Җәлилгә багышланган истәлек тактасы куела. Ә инде 2010 елда көллияткә Муса Җәлил исеме бирелә. Ә тагын да соңрак 1970 елда көллияттә Муса Җәлилгә багышланган музей ачыла. Нашему музею в 2020 году исполнилось 50 лет. Мы первый музей Мусы Джалиля, который был открыт. Не было еще в Казани, не было на родине. Минзәлә халкы Җәлилнең үзләренә килүен бик шатланып кабул итә. Төрле очрашуларга чакыралар, сөйләшеп, күрешеп калырга ашыга халык. Җәлил үзе дә бу шәһәрне бик якын итеп кала. Биредә ул 8 шигырын яза. Наш музей мемориальный музей, он здесь жил, учился. У нас нет его таких личных вещей, но есть такие предметы, которые мы называем подлинниками. Их касалась рука поэта. Вот сидя на этом стуле, Муса Джалиль играл вот на этой мандолине. Шулай ук биредә шагыйр автографы белән берничә китап саклана, хатларының күчермәләре дә урын алган. Муса Джалиль белем алган хәрби сыйныф күренеше, беренче каттагы казармалар тасвирланган. Кунакларга боларның барсы хакында да җентекләп сөйләделәр. Гомумән, Минзәләдә музейдан кала Муса Джалиль исемен йөртүче урам, парк бар. 1970 елда бюсты куела. Oh,
Бүгін Минзәлә Муса Жәлил белән бәйле тагын бер шара белән истә калачак ул каһарман шагыйргә багышланган көрәш турниры. Шара Сабир Өмәтбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры артистларының Муса Жәлилгә багышланган чыгышы белән ачылып китте. Безгә бик тә дәрәҗәле бу ярыш Минзәлә җирлегендә шушы республика күләмендә Муса Жәлилнең 115 еллыгына багышланган көрәшне кабул итү. Ашылыш тантанасы бүләкләүләргә дә бай булды. Мактаулы исемнәр бирелде. Минзәлә районының көрәш ветераннарын да зурладылар. Шулай ук көрәшчеләр Россиянең спорт осталары дигән исемнәргә лаек булдылар. 2020 ел нәтиҗәләре буенча иң яхшы җыелма команда, тренер, спортчылар, татарча көрәшне чагылдырган иң яхшы журналистлар билгеләп үтелде. Алар арасында татарлар программасында чыгучы көрәшчеләр сәхифәсе дә бар иде. Каһарман шагыйремез, көрәшче шагыйремез, героебыз һәм безнең татар көрәше алар ничектер берсе белән берсе тиңдәшләр кебек. Һәм инде икесе дә менә безнең милләтебезнең язмышы, аның холкы, аның ныклыгы, аның төбәккәл һәм максатчанлыгы турында сөйләй һәм безнең көрәшебез дә халкыбызны, бигрәк тә яшьләребезне менә шушы максатта тәрбияләргә булыша. Көрәшкән кеше, көрәшче кеше бу тормышта да югалып калмый һичшиксез. Минзәлә шәһәренең Юнус буз сараенда узган көрәш бәйгесендә 48 команда 391 кеше бил алышты. Бөтен кеше кереп көрәшелә. Әлек бит бар, 10 кеше команда, все артык булмый. Хәр без тәртип шулай, белмим кемгә ничек үткәрәбез. Күп кеше килде, бөтен кешене кертәбез, яздырабыз, көрәштерәбез. Рәхип Фәйзуллин үзе дә танылган көрәшче, чыгышы белән Минзәлә ягыннан. Бу төбәк көрәшчеләре белән чынлап торып горурлана ала. Бүген дә Минзәләнең үзендә 150-дән артык бала көрәш түгәрәгенә йөри. Районыбызда барлыгы 22 татарча көрәш буенча спорт остасы чыккан. Ул теге нык күп, башка районнар белән чагыштырганда да күп. Ул бездә основном балалар көрәше яхшы уровендә. Районыбызда 6 тренер эшли. Инде бераз тарихка күз салыйк. Муса Жәлил исемендәге көрәш ярышын Балташлар 13, Чаллы батырлары 9, Әлмәтләр 6, Түбән Камалар 5 мәртәбә откан. Инде нәтиҗәләргә килсәк, быел турнирда яңалык та бар иде. Финал ярышларында иң яхшы көрәш алымы күрсәткән батырга Ильяс Галимов исемендәге махсус бүләк тапшырылды. Аңа Кукмара егете Илсур Гыймадетдинов лайык дип табылды. 10 үлчәү авырлыгында җиңү яулаган көрәшчеләр 50, 30, 20-шәр мең күләмендә акчалата бүләкләргә лайык булды. Ә команда җиңүенә килсәк, Әлмәт 1-нче, 2-нче дә Чаллы, Тиләче 3-нче урында калды. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан, Минзәлә. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Муса Жәлил үз кулы белән язган тарихи документлар тәкъдим ителде. Муса Жәлилнең соңгы сәламе булып туган якларына әйләнеп кайткан мәбит дәфтәрләре аны мәңгеләштерде. 15 февраль Әфганстанда һәлак булган сугышчыларны искә алу көне. Сначала сорадылар, кем Афганстанга бара? Листрой чыкты. Бүген Муса Жәлилнең туган ягы Оренбург шәһәрендә шагыйрьнең һәйкәле янында да патриотик акция үтте. Әлеге патриотик чаралар 1996 елдан бирле даими үткәрелә. Сүз уңаеннан 15 февральдә бер көн эчендә генә Оренбург өлкәсе мәдәният учреждениялары 100-дән артык тематик чара уздырды. Шуларның берсе Хөсәйен Ямашев китапханәсендәге күргәзмә. Искә алу чарасы Оренбургның Мирхайдар Фәйзи исемендәге Татар дәүләт драма театрында дәвам ителде. Ә театрда архивчылар тамашачыларга Муса Жәлилнең үз кулы белән язган тарихи документлар тәкъдим итте. Ул хакта Оренбургтагы үз хәбәрчеләребез. Песня меня научила свободе. Песня борцом умереть мне велит. Жизнь моя песней звенела в народе. Смерть моя песней борьбы прозвучит. Эш күрсәткән ирне илен утмас, кабренә изнесе утмас. Муса Жәлилнең соңгы сәламе булып, туган якларына әйләнеп кайткан мәбит дәфтәрләре аны мәңгеләштерде. Бүген чаралар күп җирләрдә үтә, шуларның берсе Хөсәйен Ямашев китапханәсендә дә.
1914-1918 жылларда Муса Жәлил Отаклы Хсейни мәдрәсәсенең шәкерте. Мәдрәсәдән ерак түгел, безнең китапхана урнашкан була. Менә шул китапханага дәресләрдән соң Муса Жәлил көн саен йөргән һәм анда бик күп китапларны укып чыккан. Шул елларда китапхананың мөдире булып классик язучы Шариф Камал эшли. Ул шунда Шариф Камал белән беренче мәртәбә таныша һәм үзенә тере шын язучыны ача. Җәлилнең Оренбурда яшәүче туганнары да китапхананың укучылары була. Хадиша Пайзалилова язган «О моем брате» дигән автографлы китабы бездә саклана. Мандалинасы безнең менә күргәзмәдә Хадиша Пай тәки шушы дөньядан киткәнче безнең китапхананың якын дусты булды. Муса Жәлилнең бер туганының кызы, шәһәрдә яшәүче Елена Абдеева абыйсын хөрмәтләп, ел саен һәйкәле янына килүчеләргә ихлас рәхмәтле. Ну, на самом деле, человек, который жил ради людей и для людей, не может быть забыт. Митингта катнашучылар рәхмәтләрен генә белдереп калмадылар, якташларының шигырьләрен дә укыдылар. Юк аягым минем, юк кулым. Нәрсәсен ул иркен булмагач, бар булуым белән юклыгым. Муса Жәлилнең һәйкәленә чәчәкләр китерүчеләр арасында яшьләрнең күп булуы аеруча сөендерде. Чәчәкләр кую, шигырьләрен уку, тормыш юлын барлау, ул барысы да халкының өчен горурлык. Шагыйрьнең юбилеенә багышланган мәдәни чара Мирхәдер Фәзи исемендәге татар драма театрында дәвам итте. Өлкә китапханәләре, архивчылар Муса Жәлилнең үз кулы белән язган тарихи документларын тәкъдим иттеләр. До 27 года он работал инструктором Орского уездного комитета РКСМ и ВЛКСМ и по национальным меньшинствам. И ездил по разным небольшим там селам, аулам и составлял различные указания для того, чтобы улучшить работу вот местных национальных ячеек. Муса Джалил – герой, который прославил не только Россию, нашу страну, который прославил свою малую родину. Большое спасибо всем людям, которые сохраняют память о нем. Жәлилнең гездә 15 еллык юбилеенә багышланган мәдәни чара татар драма театры артистлары катнашындагы «Тормышым моңлы бер җыр» булып яңгырады исемле композиция белән тәмамланды. Оренбурдан Фирүзә Абсаламова, Татарлар. Он 5 февраль. 32 ел элек бу көнне Афганстаннан совет гаскәрләрен чыгаралар. Меңләгән яшь егетләрнең гомерен үзгән Афган сугышы күп гаиләләргә ачы кайгы хәсрәт китерде. Бу көн Афганстанда һәлак булган сугышчыларны искә алу көне буларак үткәрелә. Әлеге көн шулай ук Афганстаннан тән һәм күңел яралары белән кайткан кешеләргә карата хөрмәт көне дә. Безнең хәбәрчебез Гилдар Хафизова шул сугыш ветераннарының берсе белән аралашып кайтты. 120 елга якын тарихы булган Әбләз авылы Агап районының бердән-бер мөселман торак пункты. 1902 елда бирегә Оренбур казак әскерләренә җибәрелгәннәр һәм авылга нигез салучылар арасында Рим Уразаевның бабасы да булган. Ул Әбләзнең беренче мулласы була. 100 елдан соң оныгы авылда мәчет төзе һәм аңа бабасы исемен бирә. Беренче мәртәбә мәчетне күрдем Афганистанда. Да, я тойны кая мен аны күрәм. Бакыркая барганыбыз юк. Кругом мында мәчетләр булмады. Шуңа күрә инде беренче мәртәбә күргәч, ну себе цель поставил. Ә Афганстанга ул болай эләгә. Шиләбе авыл хуҗалыгы институтының беренче курс студенты Рим үзенең балачактан якын дустының Афганстанда хезмәт иткәнен белә. Академиял алып, хәрби комиссариатка китә. Сначала сорадылар, кем Афганстанга бара? Весь строй чыкты. 4 ай Дагестанның Буйнак шәһәрендә машина йөртүчегә белем алганнан соң, солдатларны 1985 елның февралендә самолет белән Афганстан башкаласына илтәләр. Аннары Джалалабадка. Джалалабадка, да, 66-я бригада булды безнең. Вообще мин артиллерист, минометчик. Безнең отдельный батальон традыр Лагман дигән провинция. Без бик азанда булдык. 500 кешегә командирлар әйтә торган. Сез 500 алар 15 мең дип. Так что без шунда хезмәт иттек. Бөек Ватан, Әфган һәм Чечен сугышлары ветераннары белән безгә күпме аралашырга туры килде. Ниләр күргәнен берәү дә аеруча сөйләргә тырышмады. Бу аңлашыла ки, алар хатирәләре белән күңел яраларын борчырга теләмәгәннәр. Үз өлешләренә туры килгән канлы вакыйгалар еллар узыгы карамастан башларыннан да күңелләреннән дә китмәгән. Башланганчы куркасың азрак,
и бытка сейчас рак кальтры вошли, бытта мы ёк, на уже бой диган шкале. А так я шлер бит, я ж вахта чё, мда попробуй куркан курсят диган шкале, старослужащий ларбар, а это ты чё творишь? Там барберсон желает поддерживать это. Командир газ узюк вообще, командирлар молодцы были. А узлеры да яшие бит, чё там? Яры уже комбат там 40 яш, а офицерлар взводнылар алар 5-6 яш как на бизден, элканрак. Так что абылар как болдылар. Бизде вахта этадри, кто был пусть гордится, кто не был пусть радуется дианшкале. Так что это не просто так, не просто. Гомумән, армияда Рим Оразаев 2 ел һәм 4 ай хезмәт иткән. Тыныш тормышка күнегергә аңа әти, әнисе, туганнары булыша. Армиядан соң ул институтта укуын дәвам итә. Анда студентлар арасында Әфган сугышын узган егетләр күп була. Нәрсә турында булса да сөйләшеп аласыз. Менә безгә, мне кажется, легче было, кем укыган малайлар. Алда бер үзең булсаң нишләргә кирәк? Ансы да бардыр инде, или городта эштән кайттың, әйттең, ә без постоянно общежитиедә бергә. Февраль минем үшін өзіншілікілі айды Афган соғышы ветераны Рим Оразаев. 1985 елінің февралында ол Афганстанға әләгі. 2 елдан соң 4 февралында соғыштан өйленіп қайта. 1989 елді Афганстанда соғыш тоқтай. Бұ айда оның үшін тағын бір мүхим дата бар. 11 февраль, той күні. Хатына Рония білен олар Ишлебе ауыл хұжалығы институтында оқыған елларда танышқанлар. Институтты тамамлағаш, Оразаевларының еш ғайласы 1992 елда Римнің туған ауылына қайта. Совхозға келдім мен, инженер болып. А как раз 92 год, все, акционерование, тіге бұл зарплатты еп, қайтын да комбайна, 4 ай ішлен. Еш ай ішледім да, 4 ай мен, комбайнер болып. И все, перед Новым годом, етім, ек, зарплаты лампочка берділер. Өз ішімдігін бошлағаннан берілі, мені енді 2-10 ел Рим Оразаев, туған ауылын түзіклендіру. Бабасы неге салған әбләс тарихын сақла бойынша зур ішлер бошқара. Мне надо работать, мне надо семью обеспечить, просто жить. Шилябілкасының Агапрайнынан Гүлдәр Хафизова, Татарлар. Батыр үле үлмес аталып, батырлықлар білен мақталып, исімін қолсын, өзің үлсен де, тарихларда ұқып ятларлық. Батырларыбыз білен ғырурланып яшик. Бүгінгі сізнің білен сау болашабыз, сау болығыз.